Ағзалары конференцияда катнашкан кишләребез, барчаларыгызны ислам сәламе белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рөхсәт бирегез, муфти Шейх Равил хәзрәт исеменнән аның хатын укырга. Хөрмәтле дин кардәшләрем, милләттәшләрем, Россия Федерациясе мусульманнары дини назараты, Россия муфтиләр шурасы, минәрчә имамнарыбыз һәм шәхсен үз исеменнән җәмгыятьнең тотрыклы үсешенә, ислам диненең йогынтысына багышланган фәнни амали җыен оештыручыларның һәм катнашучыларын ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату дип сәламлим. Даими рәвештә үткәрелә торган бу конференция Ярчалы шәһәре мусульманнарының күренекле фәнни чарасы булып тора һәм алга таба да аның абруе ныгысын кылачы җәлесен дигән догада торам. Кур'ан-ы Кәримдә Аллаһ Субханаху ва Тааля адам балаларын җир йөзендәге халифа, ягъни дөньяның байлыкларын дөрес кулланып, җәмгыятьтә, табигатьтә тәртипне саклаучы дип билгели. Хакыйкый ислам кануннарын шәхси тормышта һәм җәмгыятьтә кулланылышка кертү яшәешнең төрле өлкәләрендә уңай нәтиҗәсен бирә. Нәтиҗәсе фитнә, дошманлашу, зылым кылу булган әмәлләр исә мусульманлык исемен алып эш итүне наданлыктан билгесе. Чирек асырга якын вакыт дәвамында дини мәгърифәт, әдәп, әхлак тәрбиясе мәркәзенә әверелгән Ак мәчет һәм аның мәдрәсәсе Аллаһ Раббыбыз рәхмәте белән өммәтебез өчен зур эш башкара. Уку-укыту мәсьәләләрен фәнни югарылыкка куеп тикшерү бу зур хезмәтнең матур җимеше. Аллаһ Субханаху ва Тааля бу иҗтиһадны дәвамлы һәм бәрәкәтле кылса иде, өммәтнең күркәм рәвештә үсешенә сәбәпче булса иде дигән дугада торып муфти Шейх Равил Гыйнуддин. Һәм шулай Равил хәзрәт исеменнән аның буйрыгы бар. Рөхсәт бирегез шул буйрыкны үтәргә. Рәхмәт. Указ за развитие образовательных и просветительских программ, направленных на просвещение мусульман и содействие развитию российского религиозного исламского образования и в связи с 25-летием мечети медресе Ак-Мечеть наградить медалью Совета муфтиев России за духовное единение директора медресе Ак-Мечеть города Набережные Челны Шейх Валиева Рустама Шейхразиевича. Также благодарность в связи с 20-летием мечети медресе Ак-Мечеть выражается Миниахметову Рафику Радиковичу за многолетний добросовестный труд на благо мусульманского сообщества, за большой личный вклад и развитие образовательных и просветительских программ. Также благодарность в связи с 25-летием мечети медресе Ак-Мечеть выражается Шарипову Азату Миндияровичу за многолетний добросовестный труд на благо мусульманского сообщества, за большой личный вклад в развитие образовательных и просветительских программ. И от издательства Медины хотим передать медресе Ак-Мечеть учебной и научной литературы издательству Дом Медина в связи с 20-летием со дня образования. Знак попечительства о студентах, постигающих основы истории и культуры ислама, а также отечественного мусульманского богословия муфти Шейх Равиль Гыйнуддин. Эти книги передадим медресе Яришева. Бамират Андрей, город Насиге.